Синең иппәсендәсен хөрмәтле. Безнең икебезгә багышлап бер җыр язылган иде, ул булса алтыным. Сезнең рөхсәтегезгә мин шушы җырны хәзер башкарам да инде. Песня о счастливой семейной жизни. Алтыным.
Аны кеше алдан арбитрда күрсәтер дип, өстендә костюмым юк, нишләсен, мен башы арасында бит биргә катты. Рәхмәт журналистлар. Хәзер инде мин үземнең яраткан баянчым, Татарстанның атказанган артисты Илдар Салатов белән бергә халкыбызның татар башкорт халкының Мәлек дигән җырын җырлыйбыз.
гармунчыны сиргәмәдем. Гармунны елатадыр, бәлки үзенең гомерен уйнатып елатадыр. Гармун телләре исәпсез, гомерләр бик бер генә. Сузыла гармун күреге, сузылмый гомер генә. Моңлы күңелләр ишетешми, моңсызлар күбрәк әле. Моңсызларны уятырга гармуннар кирәк әле, гармуннар кирәк әле. Татарский народный инструмент гармонь. Ты всегда развлекаешь, ты заставляешь следиться. Есть ты, который помогаешь раскрыть всю татарскую душу. Для вас заслуженный артист Республики Татарстан Ильдар Салахов.